Эфирден алқар вақты студияда Осым Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Оқу йортында дәріслер барған вақытта яңғын шыға. Әлмәттә яңғын қорқыныш сызығы бойынша күнігулер өткәрілді. Сотрудники государственного пожарного надзора. И в рамках данных тренировок по эвакуации также проводим обучение правилам, мерам пожарной безопасности и действиям при пожаре. Актив yol yaratушылар үшін Ознақайда шоңғы базысын ашу тантанасы узды. Халық бұда бек көп yol ите. Бұда қазір біздің тоғызан шуларда бар. Нәрсегіне yok. Гытой ярышлар иштирабыз. Нефтчілер тырышлығы білән. Күн-як күн шығышта шишмелер бәйгісі башланды. Издалека приезжают, не только с Нурлата, с городов, вот с Альметьевского, с Челнов. Отличная вода. Забирают постоянно отсюда флягами вот эти. Әлмәт медицина күлиетінде яңғын күзетшілігі қызметкерлері қатнашында яңғыны қорқынышсызлығы бойынша планлы күнігулер узды. План бойынша оқу йортында дәріслер барған вақытта яңғын шыға. Үйренулерінің нишік уздуы һәм студентларының бинадан неше минут ішінде эвакуациялануы турында хәбәршібіз Асы Ахмеджанов материалында. Пожар қорқынышсызлығы оқулары бүгін Әлмәт медицина күлиетінде узды. Әлігі зданиедан 750 студент 4 минут ішінде шығып үлгерділер. Қатнашушылар арасында мұндай тәжірибені өткен студентлар да бар. Әміне бірінші курслар үшін бұл яңа мағлубат. Внимание! 306 кабинете произошло затопление. Просьба без паники покинуть здание, пользуясь схемой эвакуации и табличками вызов. Студентлар арасында яңғын қорқынышсызлығы оқулары үшін барлыққа яқын болған шартларда өте. Мұндай күнігулер вақытында студентлар ашығыш хезмәт шақырырға, план бойынша биналардан қорқынышсыз эвакуацияланырға, бірінші ярдәм күрсәтергә һәм яңғын сөндіру жайламалары кебек беренчел яңғын сөндіру чараларын кулланырга өйрәнәләр. Шартлы яңғын қорқынышы сигналын бергәннән соң медицина күллияты студентлары оешкан төстә куркусыз урамга йөгерделәр. Һәр төркемнең үз маршруты бар. Укучылар қорқынычсыз зонага чыкканнан соң алар өчен инструктаж үткәрелде. Для работы с огнетушителем необходимо оторвать пломбу, вытащить чеку и, соответственно, соплом направить на пламя и привести в действие на объектах с массовым пребыванием людей, в том числе и Кешеләр күпләп булган объектларда шул исәптән уку йортларында да елына ким дигәндә 2 тапкыр эвакуация буенча укулар үткәрелергә тиеш. Биредә без яңгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре һәм яңгын вакытында эш итү буенча инструктажлар да бирәбез. Сотрудники государственного пожарного надзора. И в рамках данных тренировок по эвакуации также проводим обучение правилам, мерам пожарной безопасности и действиям при пожаре. Рычаг левой рукой направляете на пламя. Хорошо. Вот сюда. Любой сам, да? Ну, можете так, да. Кызганычка каршы күп кешеләрнең яңгын вакытында дөрес эш итү турында кирәкле белемнәре юк. Яңгын аеруча зарарлы шул вакытта качан бер үк вакытта күп кеше паникага бирелә башлый һәм шуның белән үз хәлләрен начарайта ала. Шуңа күрә дә Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре халык күп булган биналарга игътибар бирә. Яңгыннарны кисәтү һәм профилактикалау буенча даими чаралар үткәрә. Асы Ахмеджанова, Алия Моратова, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознақайда капиталь ремонттан соң шоңғы базысын ашу тантанасы узды. Республика программасы кысаларында төкләндерелгән әлеге бина актив yol яратучы Ознақайлар өчен дә, спортчылар һәм тренерлар өчен дә зур бүләк буларак кабул ителде. Шараны безнең төшер төркеме дә күзәтте. Ознақайның шоңғы базысы 1986 елда төзелгән. Күп еллар дәвамында биредә масса күләм спорт ярышлары уздырылып килгән. Монда инде бик күп ярышлар оештырдык біз. Красноярск, Лыжня Россия, ачылу ябылу лыжный сезоннар. Халық мұнда бик көп yol ите. Мұнда қазір біздің тоғызан шуларда бар. Нәрсегіне yok. Гытой ярышлар оештырабыз. Республика программасы негізінде төзекләндерелгән бинаның эчке ягы да, тышкы фасады да яңартылган. Түбәсе алыштырылган, яңа ишек тәрәзәләр куелган, идән түшәлгән.
электрооборудование алыштырдылар, отоплениені алыштырдылар, пожарный безопасностьның бүтін үйлерін алыштырдылар, анарсан 8 камера наблюдение қойылды. И алғы яқта инде лыжный базаның мына башынан озағына хәтлі дорожка, тротуар ясадылар, һәм зона отдыха сыман, анда инде 2 беседка қойып, астын полностью заливайттылар. Тантаналы чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Спорт белән шөгыльләнергә безнең бөтен мөмкинлекләребез бар. Актүбәдә дә, Азнакайда да, авылларыбызда да 7 ел спорт буенча Рафис Фатыч без беренче урында. Монда инде менә безнең тренерларыбызның, үзебезнең укытучыларыбызның, балаларыбызның өлеше бик зур. Бәйрәм район мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән бизәлде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Елхавай авылында бұрынғы шишме яңартылу хакында біз инде сөйләгән идек. Проектның инициаторы авыл җирлеге башлыгы Алмаз Хәсәншев. Программа Татнефть гранты ярдәмендә Нов Public Art проектлар бюросы тарафыннан гамәлгә ашырыла. Әлеге оешма галимнәр, кураторлар, рәссамнар, архитекторлар һәм сәнгать һәм агарту өлкәсендәге экспертлар булган халыктан команда. Әлбәттә, алтын алмалар турында әкият 5 еллык Public Art программасы кысаларында аның тарафыннан 40-тан артык арт объект барлыкка килгән иде. Чираттагысы җирле авыл халкы өчен үзгә әһәмияткә ия булган шишмә. Биредә рәссам Зөлфия Илкаева авторлыгында яңа арт объект булдырылды. Елховайдагы Кизләү чишмәсенең 3 гасырга якын рәсми тарихы бар. Күкәрле чишмә суын халык яратып кулланып кына калмый, аның чын мәгънәсендә шифалы булуына ышана. Проектка алыныр алдыннан Нов бюросы белгечләре бу риваятләрне җинтекләп бирәне. Чишмә суына тулы анализ ясый, авыл халкы белән аралашып, алар өчен булган кыйммәтен ачыклый. Нәтиҗәдә авыл җирлегендә дә яңа төрле тирәлек булдыруда беренчеләр булуны максат иткән проект барлыкка килә. Һәм ул Татнефть компаниясе грантлар проектында җиңү яулый. Шундук эштә башлана. Проект архитекторы Мария Гусева бу урынны халык һәм кунаклар өчен уңайлы заманча территория итәр өчен барысын да исәптә тотарга тырыша. Һәм чишмәне төбәкнең тарихи туристлык маршрутына яраклаштырылуны күз алдында тотып эшли. Чишмәнең төп бизәге пиксель скотч техникасында төзелгән яңа арт объект. Аның авторы рәссам Зөлфия Илкаева. 3 көн дәвамында бу матурлыкны авыл халкы бергәләп булдыра. Мы встречались с сельчанами, общались, узнавали истории про родник, что их связывает с родником, какие у них воспоминания, какие ассоциации. Собирали эти истории, потом встречались с детьми, дети рисовали эти истории, там, например, как пасут гусей, как стирают одежду в роднике, как родник используется в качестве холодильника, как на роднике проверяют невесток, сможет ли невестка донести воду из родника, не расплескав ее. Дети рисовали эти истории, и на основе детских рисунков и историй сельчан мы сделали такую визуальную летопись Елхова. Пиксель скотч техникасындагы дивар композициясының нигезендә авыл тарихы музеена нигез салучы Халиулла Әхмәтшинның плакатларыннан һәм балалар рәсеменнән торган сюжетлар. Алар җирле халыкның көнкүреше һәм мәдәниятен чагылдыра. Чишмәгә бәйле елъязма дисәң дә хак булыр. Килен төшерү йоласы, каз өмәсе, җирле базар, суган үстерү тарихына бәйле рәсемнәр пиксельләр форматына җайлаштырылган. Это техника, которой активно пользовался пермский художник. Бу техниканы актив рәвештә урам рәссамы Александр Жунев куллана иде. Ул төрле скотч ярдәмендә рабица сеткасына рәсем төшереп, күп санлы урам объектлары булдыра. Алар дистәләр дәвамында урамда тора, төсләре дә уңмый. И на сетку рабицу квадратиками пиксельно наносится какое-то изображение. Вот. И мне кажется, что это классная техника, потому что работы Александра Жунева уже живут на улице 10 лет и больше, и классно выглядят до сих пор свежо, ничего не выцветает. Шишмәне тулысынча төзекләндерү эшләре ноябрьдә тәмамланырга тиеш ди төзүчеләр. Латифа Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефтьтә ел сайын үткәрелә торган циклендерелгән чишмәләрнең эстетик торышын саклаган һәм суның сыйфатын яхшырткан өчен бәйгесенә старт бирелде. 31 еллык традиция компаниянең экологик һәм социаль җаваплылыгын, аның үз эшчәнлеге булган төбәкләрдә табигый байлыкларны сакларга омтылуын ассызыклый. Чишмәләр бәйгесе кысаларында махсус комиссия чыганакларны циклендерү һәм чисталыкны саклау буенча тырышлыкларны бәяләү өчен нефть төбәге буенча сәфәргә кузгала. Узган атнада аларның маршруты Аксубай һәм Норлат районнары аша үтте.
Комиссия һәр берсенең уникаль тарихы булган 2 шишмәдә булды. Комиссия беренче чиратта изге шишмә чыганагында тукталды. Нурлат нефть һәм газ табу идарәсе коллективы шишмә турында 1997 елдан бирле кайгырта. Бу намус эше генә түгел, тәҗрибәле хезмәткәрләрдән яшь белгечләргә тапшырыла торган күркәм традиция ди Нурлатлылар. Узган ел биредә зур эш башкарылган. Поменяли плитку, поправили, значит, кирпичи, обновили вот эти надписи на памятнике, естественно, покрасили, сделали реконструкцию лестницы, чтобы можно было. Биредә плитка алмаштырылды, кирпичләрне төзәттек, һәйкәлдәге менә шу язуларны яңарттык, баскычлар реконструкцияләнде. Алар махсус кеше су чыганагына барып җитү уңайлы булсын дип планлаштырылып ясалды. Һәм әлбәттә чыганактан су алуны уңайлы итеп ясадык. Раскопали родник, сделали его более доступным. Шишмә чиста һәм тәмле су алу урынына түгел, район халкы һәм кунаклары өчен чын ял итү һәм рухи җәлеп итү зонасына әверелде ди Николай Охотников. Ул шушы авыл җирлегенә кергән Иске Узеева авылында туганнан бирле яши. Шишмә суының шифалы үзлекләре дә бар дип уртаклаша. Не только в Аксубаевском, но и в Нурлатском районе вот жители считают это местом силы, да? Ведь вот мы даже видим, что люди сюда приходят, желание загадывают. Да, издалека приезжают, не только с Нурлат, из городов, вот с Альметьевского, с Челнов. Отличная вода. Забирают постоянно отсюда флягами вот эти. Хорошая вода. Комиссия шишмәне берничә критерий буенча бәяли. Территорияны төзекләндерү, керү юллары һәм җәяүлеләр сукмаклары, чүп контейнерлары булу, су алуны уңайлылыгы, визуаль җәлеп итүчәнлеккә аеруча игътибар бирә. Больше всего вот мне тут понравилась вовлеченность жителей. И то, что жители хранят традиции, ухаживают за этим. И ну, чувствуется теплота. Сегодня у всех жителей села Андреевка знаковое событие. Комиссия маршрутының икенче ноктасы изге апостол Андрей Первозванный исемендәге шишмә булды. Бу әһәмиятле чыганак өстендә шефлыкны узган ел үз өстенә скважиналарны җир асты ремонты буенча идарәнең Нурлат цехы ала. Ну, вот это оставили железо. Алдагы варианттан менә шушы тимер һәм православие тәресе калды. Башка биредә бер нәрсә дә юк иде. Барысы Нурлат егетләре башкарып чыкты. Башта алар планировка ясады, капташларны төзекләндерде, менә бу ташларны урнаштырды. Дөресен әйткәндә, бик зур эш башкарылды. Выкладывали вот эти вот камушки. Ну, здесь тоже очень большой объем работы. Тантаналы чарага Максимовлар гаиләсе дә килә. Быел алар бергә яшәүләренең 60 еллыгын билгеләп үтәләр. Юбилярлар шишмәләрне төзекләндереп, нефтчеләр безнең уртак мирасыбызны саклый, кешеләрнең сәламәтлеге турында кайгырта һәм киләчәккә өлеш кертә диләр. Спасибо вот этим нашим парням и вашим Нефтяникам. кто здесь благоустроил все это. Мы сейчас видим здесь маленький городок. Экологлар башкарылган эшне бәяләделәр һәм аның сыйфатын тикшерү өчен су алдылар. Очень радостно, когда открываются родники, обустраиваются новые в деревне. Очень отрадно видеть, как участвуют все жители села, деревни, как сохраняют свои традиции. Бәйгегә йомгак октябрьдә ясалачак, әмма һичшиксез төзек һәм чиста чыганакларга килүче кешеләрнең рәхмәте төп бүләк булып тора. Бөгелмәдә Ходи Атласи фондының чираттагы утырышы булып узды. Онда татар зыялыларының күренекле вәкиле, мәшһүр татар тарихчысы, галим, педагог, шәхес культы корбаны булган Ходи Атласиның тууына 150 ел темасын күтәреп чыктылар. Әлеге юбилейлы датаны 2нче елга билгеләп үтәчәкләр. Толырак алдагы материалда. Хөсәйин Аймалетдиновка Ходи Атласы исемендәге фонд бүләген тапшыралар. Түбән Новгород өлкәсеннән килгән төбәкче мәгърифәтче исеменә һәм гыйззәт билгесенә лаек. Хөсәйин Аймалетдинов 20 елдан артык төбәк тарихы белән кызыксына, архивларда эзләнүләр уздыра. Бүгенге көндә тормыш иптәше Фәүзия Бәйрәмова белән бергә кулга-кул тотышып татар тарихының яңа битләрен ачалар. Мишәр тарихы китабын язалар. Тарихчылар буларак безнең ачышыбыз Түбән Новгород өлкәсендә ул да булса Казан ханлыгының чикләрен Көнбатыш чикләренең
арзамастан башланганын без исбатлыйбыз бүгенге көндә. Әле гадәттә баралар иде. Иван Грозный Казан тирәсендә генә Казан ханлыгын басып алган дип, әмма ләкин ул алай түгел. Иван Грозный ул арзамаста ук инде татарлар белән бәрелешкән, ягъни Муром тирәләрендә үк дип әйтергә була. Һәм сурага хәтле татар авылларын юкка чыгарып, яндырып, үтереп Казан өстенә килгән. Киләсе елга Хади Атласы тууга 150 ел тула. Шул уңайдан җыелган әлеге җыен булачак чараларга план төзеде. Анда балалар өчен дә, укытучылар өчен дә, гомумән татар халкы өчен кызыклы мәгълүмати мероприятиялар оештырылачак. Аларны уздыруны Хади Атласы исемендәге фонд үз өстенә алган. Хади Атласының тууына 150 ел 2026 елның 29 августында тула. Әмма дә без юбилей елы дип игълан иттек фонд белән үзебезнең Бөгелмә шәһәрендә һәм аны башлап җибәрәчәкбез январ аеннан ук. Ел ахырына кадәр безнең чараларыбыз булачак. Ул мәктәпләрдә, балалар бакчаларында татар җәмәгатьчелеге тарафыннан да билгеләп үтеләчәк. Тәрбия сәгатьләре узачак. Хади Атласы музеена экскурсиялар оештырылачак. Һәм дә инде ул традицион булган хәтер кичәсе уздырачак. Һәм дә инде шәһәребездә истәлекле урын булган Хади Атласы һәм Фазыл Туйкиннар эшләгән 2нче баскыч мәктәбендә куелган истәлек тактасына чәчәкләр салачакбыз. Хади Атласыга багышланган төп чаралар 2026 елның август азагында уздырылачак. Анда бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре, Фәннәр академиясе, Тарих институты, Мәгариф институты вәкилләре киләчәк дип көтелә. Айсылу Миннибаева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.